Алар йорт номері да түгел, адреска да бернинди катнашлары юк, әмма үзләрен шәһәрдәге барлык йортларда да диярлек очратырга була. Әйтик, Совет урамы 135-нче йорт фасадына Д хәрефе эленгән. Мин биредә 2нче ел яшим. Һәр йортта төрле хәреф икәненә игътибар иттем. Кайсысындадыр Й, икенчеләрендә Д хәрефе беркетелгән. Бу хәрефләр нәрсәне аңлата? Шуны беләсе иде. Алар безгә ни өчен кирәк? Сораштырулардан күренгәнчә, нурлатлылар латин хәрефләре турында берни дә белми. Хәтта кызыксынмый да булып чыкты. Күргәнем бар, бу букваларны интересоваться иткәнем юк. Видел эти буквы, спрашивал. Никто не знает, что обозначает эта буква. Хотелось бы узнать, объясните. Не знаю, что это за знаки. Е. Не знаю даже. Күп катлы йортлар энергия ресурсларын күпме куллана һәм никадәр нәтиҗәлерәк икәнен белер өчен Россия Икътисад һәм региональ үсеш министрлыгы аларны классларга бүләргә дигән әмер чыгарды. Классы югары булган саен йорт энергия чыганакларыннан азрак файдалана, ә яшәүчеләр коммуналь хезмәтләр өчен кимрәк түли дигән сүз. Класска бүленгәндә йортның конструкцияләре, төзелгәндә кулланган материаллар да исәпкә алына. Обозначение домов по... Йортларны энергия нәтиҗәлелеге классларына бүлүне 2013 елда башкарды. Аларны икегә бүлеп карап була. Бу яңа гына төзелгән йортлар өчен класслар һәм күптән кулланышта булган йортлар өчен. Алар бик югары яки А класслы, 1 яки 2+ билгесе куелган Б класслы булырга мөмкин. Д, Е хәрефләре түбән класслы булуларын аңлата. Тик күпме генә эзләсәк тә иң югары А, Б, Б+, Б2+ классларны караучы йортларны нурлатта очрата алмадык. Күбрәк Е, сирәгрәк Д, С маркировкалы йортлар күзгә чалынды. Шәһәрбездәге күпчелек күп катлы йортларга Д һәм Е латин хәрефләре эленгән. Димәк, аларда энергия нәтиҗәлелек түбән дигән сүз. Тик менә кайберләре энергия нәтиҗәлелек классы буенча нормага туры килә. Алар Ц хәрефе белән билгеләнә. Уют идарәче компаниясына караучы 39 йортның бүгенге секендә эшесе Д, калганнары Е классына карый. Капиталь ремонтланучы Вахитов урамындагы 7нче йорт та шушы төркемдә. Идарәче компания директоры белдерүенчә, капиталь ремонт барышында йортның фасады җылытылса һәм ташланса, ул энергия нәтиҗәлелеге классын арттыра ала. Хәтта яшәүчеләр үзләре дә моңа өлеш кертергә сәләтле. Әйтик, йортларында энергия ресурслары сакчыл кулланыламы, юкмы? Гомуми йорт ихтыяҗларына күпме электр энергиясе тотыла? Фатирларда исәпләгечләр урнаштырылганмы? Булар барысы да йортка нинди маркировка бирелүендә чагылыш таба. Ә сезнең йортыгыз фасадында нинди хәреф эленеп тора? Бәлки алга таба аңа игътибарлырак булырга кирәктер.